халык арасында шундый бер сүз йөри, хайван каргашыннан, ягъни кош-корт хайван каргашыннан ерак бул. Ягъни шушы хайван каргашы бик тиз төшә. Ягъни шушы хайван каргашы ул инде бик авыр була дигән сүзләр инде халыкта да ишетәбез. Һәм инде бу чыннан да җәмәгать менә бу әйбергә дә игътибарлы булырга кирәк. Хаксызга, ягъни без адәм баласына ниндидер бер сүз әйтсәк, ул безгә каршы әйтә, син мине ди дөрес әйтмисең, ягъни да маса кимсетәсең, рәнҗетәсең ди. Ягъни без төрлечә аның белән аңлаша алабыз. Әмма ләкин хайванның теле юк, акылы юк. Әгәр дә без аны хаксызга рәнҗетәбез икән, хаксызга аны шушы хайванның хакына керәбез икән, вакытында ашатмыйбыз, вакытында инде сәламәтлеге турында кайгыртмыйбыз, яки да масаның тормышына, шушы җан итүенә инде зыян салабыз икән, инде Аллам сакласын, шушы хайванның каргашы дигән әйбердән дә инде җәмәгать сак булыйк, ерак булыйк. Һәм хайван каргашы һич шиксез төшә дигән инде галимнәребез дә әйтә. Ни өчен? Чөнки хайван ул теле юк, хайванның акылы юк, аның белән аңлашып булмый, аңа әйтеп булмый, инде гафу ит, кичер дип. Чөнки аның акылы юк, Аллаһ Тәгалә акыл бирмәгән, теле дә юк, ул теле белән дә әйтә алмый. Әмма ләкин без хаксызга шушы хайванны рәнҗетәбез икән, аның хакына керәбез икән, инде аның каргашы галимнәребез әйтә, инде һич шиксез төшә, яки да маса бик авыр төшә дип. Инде без аны тормышта да күрәбез. Инде хайваннарны хаксызга рәнҗеткән инде бәндәләрнең Аллаһ Тәгалә каршында, инде тормышта да инде бер инде авырлык яки да маса Аллаһ Тәгалә күрсәтә, менә шушы урында шушы хайванның хаксызга җанына тидең, яки да маса ризыгын бирмәдең, һәм дә башкалар төрле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршында сак булыйк. Аллаһ Тәгалә каршында шушы үз өстебезгә алган бурычларыбызны, гамәлләребезне дөрес итеп, риза булырдай итеп яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп эйләсен.